Газета журналларга язылу дәвам итә. Райондашларыбыз яратып район газетасын алдыра. Бу ярты еллыкта тиражның агымдагы елның беренче ярты еллыгы белән чагыштырганда артуы да сөенечле. Үзем иске Вараш авылыннан. Иң беренче авыл утлары газетасын карап чыгам. Аннан икенче журналларга күчәм. Бик яратып укыйм. Иң беренче артка битен карыйм. Нәрсә, газетаның артыннан кайдачы би сатыла, не сатыла, он обязательно кирәп әйбер хат ит объявление тегесе булса бар. Район җанлыкларда бар инде шул. Бөтен өйдә. Тагын башка нәрсә кирәк инде. Бик яратып укыйм. Ничә ел икән белмим, туганнан бери инде. Почтальонов киләмели, редакция бар була. Почтальонов киләбез авылдан метрейдә. Почтальоннар китерә һәр вакыт, үз вакыты белән китерә. Көтеп алабыз бит инде. Газетларны үзем ашаганнарын шул түләүләр түләргә килгәч почтага язагында кайсы шуны алып китәм инде, сатып кына алам. Язылганым юк. Менә район газетасын яздырып аласызмы? Авытлар. 1-2 ел язылган юк, башталадыр. Сәбәбе нәрсәдә микән? Бәясе кыйбатрак инде. Үзем белә белгәннән бирле авыл утлары газетасына язылмый калганыбыз юк. Башта әле үзебезнең бәләкәй чакта әтиәниләр языладыр я. Аннан соң үзебез 1 елны да калганым юк. Мин шушы район газетасына язылмаган кешеләргә аптырыйм. Ничек шул газетаны алмыйча булмый инде. Райондагы bütün яңалыкларны, bütün барган үзгәрешләрне, районыбыз кешеләре турында матур-матур язмаларны шушы газета биреп бара бит. Газетага язылучыларга бернигә дә карамастан, безнең белән калулары өчен чын күңелдән рәхмәт әйтәсебез килә. Дистә еллар буе безнең газетаны алучылар булуына без бик шат. Киләчәктә планнар күп, максатлар җитәрлек. Һәм бу хакта без һичшиксез сезгә безнең яраткан авыл утлары битләрендә сөйләрбез. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.